Кампиковын командасы. Көз алдыңызға кетеріңіз Рубин Спартак ойыны алдынан. Шалыдан болсақ та біз, Шалыдан болсақ та біз, Рубин үшін жан атабыз. Рубин үшін жан атабыз. Бәлкі біз ашық қарақлар, Жоқ, бәлкі біз жетішкен қызлар, жоқ, миықлы әпи, жоқ, лишайлы піси, Жоқ. әзірек солған жизни, Жоқ. бәлкі біз Спартак, Жоқ. Башмак, Жоқ. Бикмак, Жоқ. Дональдак, жоқ, Мармышка, Жоқ. Мартышка, Жоқ. Мамадышка, Жоқ. Чекушка, Жоқ. Юк, жоқ, Юк, жоқ, Юлларыма қаршы шықма. жоқ. Футболистларны Зенит үшін үстіре тұрған. Яңа стадионны түзіп ескісінде ойнай тұрған. Анжиға жеңілі Спартакны жеңе тұрған. Футболны КВНнан қызығырақ ойнай тұрған. Казанский Рубин. Казанский Рубин. Нәрсе кетер? Теге Спарташларны болташларына бәрәбіз ме? Қой олардың егітлері. Біздікілер білен соғыша. Біз иконда түгіл. Соң біз бейт қочтық. Bu benim bıfşıy. Siz ahırısı anlamıysınız. Nərsəgə biz əzər. İlsiyer. Владислав. Ты чё? А ты шо? Ты чё? А ты шо? А ты чё? А ты шо? А ты чё? А ты шо? Жетті. Жетті! Сен Машка білән, сен Светка білән, ә сен емсіз тұр да қара. Егітлер, қазіргі тиме-тикендік міндік ойнаймыз. So sweet, so beautiful. Yeah. Every day like a queen. Қойда біздің старший. Yaratам sizni, min yo'qsinam sizni, yaşay olmam sizden boshqa. Илназ! Qizlar, grimyorkaga kira turg'iz, men 2 minutdan bo'lam. Илназ, рәхмәт, бик зур булыштың. Авыр түгел егетлер. Әлі гитарасы шыққан болсам, танымаслар да еді. Ғөмімен, егетлер, міне әлігі гитара ойын құралы, ол менің тұрмышымда бик зур роль ойнайды, бик зур роль. Әйтек, мәселен, сіз Инстаграмда отырасыз ма? Отырамыз. Міне, қара бұзық әлі. Менің телефон экран білән тұташтырылған. Аңлашылды. Кеттік. Міне бұл менің егетлер Дербышкада узған бірінші сольный концертім. Бик көңілі болған еді, айырыша концерттан соң бик көңілі болған. Татар пати дискотекасын білесіз ме? Әйе. Міне шында менің шақсан өзімнің пұшмағым бар. Егетлер, бұл менің мәші. Бұл менің йөргән қызым. Шулай. Менә бу күптән түгел генә Ривьерада ял итеп кайткан идем. Монсы игътибар итмәгез, бу монсы шәхси фотографиялар күптән. Илназ, білесің ма, біздің сиңа бір сюрприз бар. Достар, шынлап қана айтсақ, біз Илназ үшін жырлар яздық.
Һәм инде Илнас, бу җырларны хәзер син җырларсың дип өмет итеп калабыз. Әлбәттә инде без сиңа булышырбыз. Сез дуслар алкышлар белән каршы алыгыз. Ул бер нәрсә дә белми. Так, егетләр, сезне беркем бер кашан үзгәртә алмаячак. Так. Син туйдың апельсиннан, син туйдың конфетләрдән, тәнең битшәләр белән тулган, аллергия башланган. Ә син кашынма матурым, ә син кашынма матурым, бергә булыйк дисәң, син кашынма матурым. Шат. Так, бу безнең, Кайгырмагыз кесәгездә, акчагыз һич булмаса, татар патига бушлай керү беренче бер сәгать. Кайгырмагыз, кызларга бушлай керү, малайлар 100 сум түләгез, кызлар белән керерсез. Так, менә монсы ушак янында утырып язылган җырларның берсе. Күпме дөньяда җырчылар, күпме дөньяда гитаристлар, мин генә мачо, кызлар мине ярата. Шундай качок, шундай крутой. Мин яратам мине, мин юксынам мине, яши алмам миннән башка. Илнас, молодец, ләкин монда мондый сүзләр юк бит. КВН-га чыккач импровизация ярый. Бу аңлашылды. Илнас, без инде күрдек син гитара белән бик шәп җырлыйсың, ә берәр акапельна җырлап алмассың микән безгә? Җырлыйм. Ялгышмасам, яңа гына монда чыккан иҗатташ дустым татар сәхнәсенең иң мачосы шул булып тора инде ул. Аның репертуарыннан җырлап карыйм. Синнән бер нәрсә дә булмый сорарга, син өйдә бөтен нәрсәне яшерәсең, акчаларны качырасың носкига, мишәр кызы. Шынлап, егетләр, сезне беркем бер кашан үзгәртә алмаячак. Менә күптәннән минем хыялым бар иде, менә шулай зур сәхнәгә КВНщиклар белән бергә чыгыш ясау. Ничек кирип киттегез сез шушы юлга, шушы дөньяга ничек кирип киттегез? Илнас, беләсезме, аның турында без сиңа хәзер җырлап җибәрәбез. Biz үзебез килмәдек, безне вакыт сайлады. 2009 шаяннан doktorlar булды. Төрле мәктәп сәхнәсендә Biz башладык юлыбызны, ул минутта уйламадык. ничек уен чыгырдык. Кабат миллионда, Барысы да яхшы булыр. әйтә аңа мин борчылма. Күбикинең соңгы уен бар булганын күрә тора. Мин уйланып карап торам. Сау бул безнең тамашачы. Сау бул яраткан замана. Bu günler kabatlanmaz, benim kıyblam mine bәхет ile. Yok, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә, без ирекле Яшидек, Әйе юлләр идек, тик барып bir яшәдек, тик томалдан яшәп. Үкенмәдек, башлыгып, егер бабылып, biz кабыйын битләрендә булып һәм югалып. дуслар сез яшәле, әйе, өйләр әле.
Dostlar, sizning uchun Ilnaz Sefyullin. Һәм Кампи КВН командасы. Рәхмәт. Бүгінгі күннен соң Татар Патиға біздің команда үшін кіру бушлай.